Егейнің икотасы ғана қалды бит. Аузымны 80-90 айыңыз. Мына шулай айтып, Дани Зариповны пенсияға ұзаттық. Бешінші тапқын. Екінші жылға тағын ұйыштырачақлар әлі көрірсің. Январь айындамын. Бошымны қотырма әлі ойда дейм. Ой. Аңладым. Хайырлы күн, хөрмәтле караучыларыбыз. Исәміз бәтәш бір кімді екен. Мұнда екен güzel. Ассаламу алейкум жабағат. Башлап қарайық. Keyifler ничек, Роберт? Keyifler güzel. Мына хазин шапқа тұрсың. Рушайт мышли. Bu indi прикол hazır. Şimdi приkolға айланды. Так. Настроение на все 100. Ага. Anlasın değil mi? 100 дегештен değil mi? Доллар бәясы. Hazır. Түшірмекен, оны мен шул қызықсындыра. Түшірдір инде. Түшірсек. Хатırlыйсыңбы бір ара 120 сумға хәтле менгән. Түшірсек түшір инде. Хатırlыйсыңбы 120 сумға менгән бір ара. Бу нишенче еллар бул 2018-ләр, 19-лар түгел име? Мен хәтерләмим. Юк, инде әле менә күптән түгел генә булган хәл. Күптән түгел генә булган хәл. Килешәм сине белән тулысынча. 120-гә менгән, төшерделәр. Төшерделәр 70-кә кадәр име? 120-дән. Estağfirullah. Әле менә тукталы, әле безнең җәй башындагына 80 иде долларның бәясе. 80, авызымны 80-90, 80-гә дә менде, 90-га да, 100-гә дә күтәрелеп китте. Мин шаккатам, юк. Бу нәрсә белән тәмамланыр микән белә? Нәрсә белән тәмамлануы билгесез, менә мин шушыңа бәйле тагы бер яңалык әйтәсем килә. Яңалык түгел инде ул, шундыйрак бер фараз. Безнең доллар күтәрелеп, рубль кыйммәтсезләнүе сәбәпле Россиядән үзбәкләр, таҗиклар һәм башка менә шундый Урта Азия кешеләре эшкә килгәннәре кире кайтып китергә мөмкиннәр дигән шундый фикер бар. Чөнки алар бит инде монда эшләгән акчаларын долларга күчереп туганнарына җибәрә торган булганнар, хәзер акчалары алар ала торган акчалар 3 тапкыр кимегән дигән сүз. Шуңа күрә аларга монда эшләү бер дә файдалы түгел ди белгечләр. Шуңа күрә. Менә алар кимесә нәрсә була? Безнекеләр өчен эш күбрәк була. Җәмәгать транспортында йөртүчеләр кимәячәк дигән сүз. Әйме бу инде безнең транспорт өлкәсендә ниндидер авырлыклар китереп чыгарырга мөмкин. Шул ук вакытта безнең җыештыру эшендә, төзелеш өлкәсендә эшләүчеләр бик нык кимәячәк дигән сүз. Һәм бу инде үз артыннан билгеле бер авырлыклар китереп чыгарачак. Егейнең икотасы гына калды бит. Егейнең икотасы гына калды, шуның бер атнасы җылы буласак, менә бу атнасы, менә соңгы атнасы җылы. 30 градус, 31-гә җитә дигән. Аннан соң да хайран җылы бит анда. Юкмы? Син беләсеңдер, анда карасам, анда 19-20 градус. Бик шәп икән. Бик әйбәт һава торышы минем. Шәп, сез җәмәгать, җәй ахырында инде аның ике атнасы да иссе булса, нәрсә үләсезме соң? Тәүбә астагфирулlah. Менә бит аны соңгы атнасы шунда ике атнасы гына калды бит, Ике атнасы гына калды бит аның. Безнең сентябрь башыннан белгечләр әйтүенчә, тагын әле чәйгә дә бәяләр артачак, 15%-ка кыйммәтләнә дигән. Чәйгә генә түгел. Монда төрле тәм-томнарга һәм кофега да бәяләр әле безнең 15%-ка артырга мөмкин генә түгел, артачак дигән шундый фикер бар. Менә шул. Мин моны ишеттем. Бер дә куандыра торган яңалыклар түгел әле бу. Бәя арту гомумән һәрбер кешегә дә бик шулай бер дә рәхәт бирә. Ой, кесәсен шиметтер бала килешәм синең белән. Мин аны сизә башладым бит инде. Сизә башладым. Бәя артуын. Мәсәлән, мин шулай пекарнялар бар бит инде бездә. Пекарняларга кирип кофе аласың да, һәм үзеңә берәр пирожное аласың шундый тәмле. Мин үзем бер пирожное алам һаман. Бер генә пирожное ул каприз дип атала. Каприз, сез аны Наполеон дип беләсез инде, әйме? Ул анда каприз исемен үзгәрткәннәрне. Менә мин аны 57 сумнан ала башлаган идем, әйме? Ул хәзер ничә сум? 157 ме? Үзем мин аны 57 сумнан ала башлаган идем. Хәзер ул 81 сум тора. Мин һаман кергән сайын, опять что ли? Шулай, да, с вчерашнего дня диләр. Һаман кергән сайын. Опять как кого с вчерашнего дня? Кайчан булды соң ул? Кичә кергән, аның бәясе шул иде бит. Кайчан үзгәрттегез? Менә ачуны чыгара башлады. Ул сизелә. Һәм мин үземне бераз аны тыя башладым. Каприз ашамый башлады. Пекарня ашап атканда бу. Күрсәтәбез. Узган атнада Дани Зариповны лайыклы ялга озаттык.
Так, сен ул матчны карадыңмы? Ниченче тапкыр инде сатабыз бит инде без аны. Ләкин монда инде йолдызлы состав килде. Менә әгәр дә инде карарга теләгегез бар икән, әйме ул матчны карап китегез. Күңеле шәп булды. Мин бераз гына карап алдым. Жин Мазякинлар, Датсюклар, Ковальчуклар, Овечкиннар, хәтта мэрыбыз да Рейс уйнады. Аңа каршы Данис Зарипов ике команда өчен уйнады. Булар өчен дә, булар өчен дә бер таймда булар өчен, икенче таймда булар өчен, өченче таймда үзе өчен уйнады инде. Менә шулай итеп Данис Зариповны Бенфикага озаттык. Кирәк булган. Ниченче тапкыр эшләп калды. Әле 5нче тапкыр. Икенче тагын оештырачаклар әле күрерсең менә. Безнең космос өлкәсе өчен бик зур яңалык. Соңгы 50 елда заманча безнең Россия әйме беренче тапкыр айга Луна 25 аппараттан җибәрде һәм фаразлар буенча ул 20 август тирәләрендә инде ай өслегенә утырырга тиеш һәм менә аннан соң анда төрле тикшерүләр үткәрә башлаячаклар. Һәм шушы уңайдан без Алла берсе әле үзебездә яшәп, эшләп, төрле фән өлкәсендәге эшчәнлеген дәвам иттерүче бер галим белән очрашачакбыз да. Һәм менә бу темага фикерләшәчәкбез. Шуңа күрә безнең каналдан карап барагыз. Бик кызыклы тапшыру көтә әле сезне Алла берсе алга таба. Космос темасы, галәм темасы. Галәм темасы, ай темасы. Әйме менә айдан нәрсә эзлиләр икән безнең галимнәр дип әйтгәндә. Әйме анда тапкан әйберләр нәрсә турында нәрсә бирер безнең халыкка гомумән һәм гомумән фән өлкәсе өчен нәрсәсе белән кыйммәтле булыр бу тикшеренүләр. Менә шул бу безнең космонавтларга, астронавтларга, безнең галимнәргә һәм сиңа. Беләсеңме, гомумән менә галәмне тикшерүче, аны өйрәнүче галимнәр бигрәк тә кызыклы эш белән шөгыльләнәләр, шулай бит. Кызыклы бит инде. Ләкин менә әгәр дә инде тәҗрибә өчен алар шулай менә галәмгә очып килсәләр, әйме космоска, менә ачык космоска чыксалар, менә аннан соң алар өчен әлеге эшләре тагын да кызыграк булыр дип. Монда гына теге нәрсә дип тикшерүләр ясап, әйме мондагы тегнеләрне ясап, минемчә кызык түгел инде монда. Үзләре тагын шунда менә очып килсәләр, астронавтлар белән космонавтлар белән бергә килешеп, шулай ачык космоска чыксалар. Беләсеңме, анда бит чынлыкта, әгәр дә бар да әйбәт барса, анда обсерватория ачмакчы булалар, әйме? Айда, Ләкин аны ачыр алдыннан безнең ачыр алдыннан тикшерүләр үткәрергә кирәк. Анда су бармы, мәсәлән, әйме? Әгәр дә анда буз табалар икән, әгәр дә майда очсалар, су булачак. Әйме, сентябрьдә су була әле, октябрьдә су бетәчәк. Ай, шулай да октябрь айында су бетәчәк. Февральдә, менә буз өчен баралар дөртме, әйме? Февральдә булачак ул, январьда булачак һәм декабрьдә булачак. Менә айда ел әйләнәсе, шунда бузлар бар икән, айның күпмедер теге тирәнлегендә дип әйтегән. Февральдәме? Менә шуны. Февраль айындамы? Һаманда бар дим, Роберт. Һаманда бар анда. Январь айындамы? Башымны котырма әле, айда дим. Ай. Аңладым. Ай, гүзәл, нәрсәләр сине. Ассаламу алейкум, җәмәгать. Без аңладым инде. Сау булыгыз. Ассаламу алейкум. Ай, февраль айы менә. Син айда дисең, шуңа күрә менә астронавт. Месяц түгел, луна. Шулай әйтергә әйтеп күптән. Ярый.